Исәнмесез, эфирда хәбәрләр программасы, студияда Адилә Бирханова. Ой сайын мәгариф оешмалары җитәкчеләренең традицион киңәшмәләре уза. Анда мәгариф өлкәсенә кагылышлы мөһим мәсьәләләрне уртага салып сөйләшәләр, проблемалар хәл ителә. Шундый җыелышларның чираттагысы Зе политехник колледжында үтте. Зе политехник колледжында узган киңәшмә уку йорты әзерләгән күргәзмәдән башланды. Җитәкчеләр балалар һәм яшьләргә һөнәри юнәлеш бирү мәсьәләләре турында сөйләштеләр. Киңәшмә район башлыгы катнашында узды. Балалар бакчалары мөдирләре, мәктәп директорлары катнашты. Мәгариф идарәсе башлыгы Эрнет Сәфәргалиев районда һөнәри әзерлек һәм профильле укыту системасы хакында чыгыш ясады. Соңгы елларда кайбер мәктәпләрдә ачылган агросыйныфлар эшчәнлеге турында чыгыш ясадылар. Соңгы елларда кайбер мәктәпләрдә ачылган агросыйныфлар эшчәнлеге турында сөйләделәр. Балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләрне башлангыч профориентацияләү буенча эш тәҗрибәсе аларның уңышлары белән таныштырдылар. Район башлыгы педагоглар алдында бурычлар билгеләп киңәшмәгә йомгак ясады. Разиф Кәримов мәгариф учреждениеләре белән район предприятиеләре арасында үзара тыгыз хезмәттәшлеккә өндәде. Район оешма предприятиеләре идарә коллективлары еллык эшчәнлегенә йомгак ясый башлады. Зейнең балалар музыка мәктәбендә әгәр көй яңгыраса дип исемләнгән концерт узды. Уку йорты педагоглары музыка мәктәбенә йөрүче укучылар тамашачыга матур чыгышларын бүләк итте. Чарадан безнең репортаж. Күңел кылларын тибрәтеп сәхнәдә музыка уен коралларында көй яңгырый. Музыка мәктәбендә иҗади сезонны йомгаклау концерты узды. Алар бу чараны укытучы һәм остаз елына багышлаган. Район башлыгы да уку йорты коллективына рәхмәт сүзләрен әйтте. Я хотел бы поздравить коллектив с завершением года. Они всегда участники наших больших и маленьких мероприятий. Здорово, что у нас есть эта школа. Здорово, что мы успели привести порядок. Узак еллар музыка мәктәбендә хезмәт куйган ветеран укытучыларга, бүгенге көндә эшләүче педагогларга район башлыгының башкарма комитетының рәхмәт хатлары, мактау грамоталары тапшырылды. Хөрмәтле укытучылары белән бер сәхнәдә аларның чыгарылыш укучылары да чыгыш ясады. Бүген алар төрле уку йортларында белем алуларын дәвам итәләр. Концерт бер сулышта узды. Моңлы җыр бию, нәфис сүз, уен коралларында да осталыкларын күрсәткән укучыларны тамашачылар алкышларга күмде. Күпләрнең йөзендә горурлык хисе чагылды. Адилә Бирханова, Денис Сипатов, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. 2024 елга Ураза һәм Корбан гаете көннәре билгеле. Татарстан мөселманнары диния нәзарәтенең гөләмәләр шурасы мөселман бәйрәмнәре календарен раслады. Хиҗри календар 12 айдан тора һәм Мөхәррәм аеннан башлана. Мөселман календары айларының башын һәм ахырын билгеләгәндә, Татарстан мөселманнары диния нәзарәтенең гөләмәләр шурасы җирле географик үзенчәлекләргә һәм астрономик мәгълүматларга таяна. 2024 елда изге Рамазан ае 11 мартта башланачак. 2024 елның 10 апреле Ураза бәйрәме. Тагын бер бөек мөселман бәйрәме булган Корбан гаете 16 июньдә билгеләп үтеләчәк. Милек, транспорт һәм җир өчен салымнарны түләргә бик аз вакыт калып бара. 1 декабрь соңгы көн. Зәйлеләр салымнарын түләргә өлгерделәрме? Белешү максаты белән безнең төшерү төркеме шәһәр урамнарына чыкты. Салымыңны түлә дә тынычлап йокла дигән гыйбарә киң таралса да, күпләр әлеге эшне соңгы көнгәчә суза. Ләкин ничек кенә булса да, дәүләт алдындагы бурычны капларга туры килә. Мне транспортный налог килгән и за землю. Действительно, элек кыягаз буенча түләделәр. Минем даже вот минем возраст, мне 67 яшь, я советую через онлайн. Мне немножко вот это сам поработать даже, не надо там курсы проходить какие-то и прочее. Үзең утырасың, шолт, хотя бы бір бармак белән өйрәнәсең. Имущественный налог и җир налогы. Авыйныкын түләдем, так, опаныкын түләдем дип әйтәм инде. Түләдек инде. Ну, җиргә инде, җиргә өйгә. Нәрсә ярдәмендә түләдегез? Почтадамы бу? Не. Балыкка менеп түләдем. Минем әби бухгалтер барысында төләп бара.
Ол аны не түгел. Кайда түлейсіз? Почтадамы, интернет ашамы? Өзі біле ол, біз интернет біле жүрмейбіз, почтаға барабыз, сразу наличный береміз. Интернетті бізге қазір білмейбіз, нешеп басарға екен. 1 декабрьгә кадәр милләк җир һәм транспорт салымнарын түләргә кирәк. 2 декабрьдән салым хезмәте түләү вакыты чыккан өчен аны түләүчеләргә пенилар билгели башлаячак. Зей үзенең алтын куллы осталары белән күпләргә таныш. Шундыйларның берсе Илназ Зарипов. Районның кайсы авылына барма, күп йортта үзенчәлекле тәрәзә йөзлекләрен күреп сыкланасың. Ул бу шөгылен 8 ел элек башлаган. Колайдан бизәкле эшләнмәләр ясаучының остаханәсендә бездә булып кайттык. Илназ Зарипов ясаган колай тәрәзә йөзлекләре әллә кайдан күзгә ташланып узып баручыларны сокландыра. Аларның һәр бизәгенә кул җылысы салынган, эшләнмәләрендә миллилек чагыла. Остаханәдә элек күп эш кул белән башкарылса, хәзер махсус станоклар ярдәмендә ясала. Иң беренче эшләре белән Илназ Зарипов Чыбыклы авылындагы туып үскән йортын бизи башлый. Тәрәзә йөзлекләре, капка бизәкләре барысында күңел җылысын кушып ясаган ул. Шуларны күреп сораучылары да арта. Үземә дә, семьяга да ошады шушы капкадагы бизәкләр. Отказ бирмәде. Бер әйтү белән ясап, үзе китереп китте. Менә шундый малайлар бар бездә авылда. Наличникләр генә түгел, оста ясаган почта әрҗәләре, йорт адресы язылган элмә такталар, бизәкле коймалар да күпләрнең йортларын бизи. Районның һәр авылында аның эшләнмәләрен очратырга мөмкин. Илназ Зариповның эшләре республикадан читтә дә күпләрне сөендерә. Үземнең эшләгән эшләрем инде социаль шелтерләрдә куйганнан соң, кеше шуннан күрепмесең инде бик матур була икән дип, аннары заказ бирәләр, тәкъдим итәләр, шундый төсләр белән дә эшләргә. Әлбәттә, төсләрне барысында хуҗаларның үзләре белән килешеп эшлибез инде. Һәрбер бизәкне. Элеккеге койма капкалар, наличникләр хәзергеләреннән аерылса да, алардагы милли орнамент саклана. Рус, Чуаш авылларында да татар бизәкләрен яратулары сөендерә ди оста. Илназ Зариповның төп һөнәре янгын сүндерүче. Аннан бушаган арада калай кисү, бизәк төшерү белән мәшгуль. Күңелемә рәхәтлек алам шөгыль белән, шушы эштән. Бу эш мине әлбәттә Аллаһ Тәгаләгә шиксез шөкрләрем. Шушы наличниклар йөзекләр белән кеше арасында таныла башладым инде. Бу әйбер миңа шиксез шатланам, сөенәм. Әлбәттә, моңа инде минем эшләремне әгәр дә халык яратмаса, халык күрмәсә, әлбәттә, бәлки бернинди дә дәрәҗәгә дә ирешеп булмаса инде. Илназ Зарипов фикеренчә, матурлык һәр кайда булырга тиеш. Шуңа күрә авылның матурлыгын тәрәзә йөзлекләре күрсәтә. Адилә Бөрханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Бүгенгә шундый хәбәрләр иде. Районыбыз турында яңа һәм тулырак мәгълүматны сез Зей яңалыклары сайтыннан һәм безнең социаль челтәрләрдән белә аласыз. Зей фоклары һәм Новый Зей газеталарына 2024 елның 1нче ярты еллыгы өчен язылу бара. Районда булган вакыйгалардан хәбәрдар буласыгыз килсә, басма матбугатка язылыгыз. Ә мин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.